Сәлем дуслар. Сәләт ТВ үз эшен башлап җибәрә. Сезнең белән Гүзәл Һәм Рүзәл булачак. форумның беренче көнендә үк сәләт нурын йөрәгендә йөрткән кешеләр бөек Биләр каласына агыла башлады. Безнең кунаклар инде урнаша тора һәм алар шушы Билләр җиренә баскач та елмая башлыйлар. Йөзләре нур белән тула. Сәләт Биләр форумына әзерлек күптән башланса да, ләкин хәзер урак өсте. Хыялларны, планнарны тормышка ашыру вакыты. Димәк, без янәдән Билләргә кайттык. Һәм җиң сызганып эшкә керешәбез. Киттекме? Алга! Say